Hayırlı bayram kişileri tilim sizge. 23 dekabrda qadrli ulubuz Karimov Danil Fanil uluna 30 yaş to'la. Башкортстан Республикасы Федоровка районы Qori Izak авылында туып үскән егет мәктәпне тәмамлап һөнәри белем ала. Менә инде ничә ел тормыш авырлыкларын, шатлыкларын киленебез Алиса белән бергә үтеп, шатланып, уллары Давид һәм Тимурны үстерәләр, Мәскәү шәһәрендә яшиләр. Улыбыз, һәр эштә, һәр җирдә безнең олы таянычыбыз. Һәр вакыт без дип, гаиләм дип җан атып торасың. Бүгенге бәйрәм белән котлап, сиңа кояштай озын гомер, кырыштай ныклы сәламәтлек телибез. Киләчәктә дә шулай үз мәхәббәтегезне саклап, тигез, матур гаилә булып, улларыгызның игелеген күреп, озын-озак яшәргә язсын инде дигән теләктә калабыз. Ташлар ярыр акыл кешесендә, җирләр сабырлыгы үзеңдә, галәм кебек иркен синең күңелең, кояш карап тора үзеңдә, ак бәхетләр сине чорнап алсын, дөньялыкның якты күгендә, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән бергә яшик бүгендә. Иң изге теләкләр белән әти-әниең Әлфия Хәбир кызы һәм Фәнил Гариф улы Каримовлар. Булган өчен балам, дөньямның ямен күрәм, дөньямның ямен күрәм, дә яшәүнең тәмен беләм. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Сине булган өчен балам, икмәгем тәмле һаман, икмәгем тәмле һаман, да суларым татлы сыман. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Булган өчен балам, эшләрем изге сыман, эшләрем изге сыман, да йөрәгем тибә һаман. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Булган өчен балам, күңелемнән җырлар язам, күңелемнән җырлар язам, да тормыш юлларын салам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием
яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм. Әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Мең рәхмәт сиңа